Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Біз бүгін Бақи Орманшы орамандағы 24-ші йортта Аскарова Эльвирада қонақта. Алла, бисмилlah, ассаламу алейкум. Аллахның рахматы білән сізге де келіп жеттік. Аллаға шүкір. Біздің мақсатыбыз шул инде. Бір-бірімізді көріп, бір-бірімізге жылмайып, шулай хәлләрне білішіп, һәм инде әлбәттә үз-өзі безне тәкъдим итәргә. Чөнки без бу дөньяда Аллаһ Тәгалә безне яратты, шулай бір-бірімізгә ярдәм итер өчен. Шуңа күрә без инде таныш сезнең белән, әмма ләкин безнең тамашачылар белән таныштырыр өчен сезнең исемегез Эльвира. Эльвира була. Күптән вәгъдә биргәнник сезгә киләбез дип. Күптән инде без үзебез ушбу очрашуны теләдек. Әлхәмдүлилләһ, менә сезгә килеп җиттек. Аллаһның рәхмәтләре яусын безне шулай матур итеп каршы алган өчен рәхмәт. Әмма безнең бар инде бер ничә сораулар, чөнки без шулай бер-беребез белән якынрак танышыр өчен. Шуңа күрә беренче инде сезгә ничә яшь? Беренчедән, аннан соң инде гомумән әзрәк үзегез турында сөйләп китсәгез иде, һәм инде әлбәттә менә шундый хәлгә дучар булу, менә шул сынауга дучар булу, аның турында да сөйләп китсәгез, без бик рәхмәтле булыр идек сезгә. Инде миңа 30 яшь, һәм инде 25 ел мин инде коляскада. Тогыннан бирле дисемдә була. Шулай тойгандыр инде, шундый язмыш. Шулай яшәгәнгә дә бик рәхмәтлемен, минем балам бар. Аңа инде 10 яшь, 4-нче класска китте. Машалла. Һәм шулай дип яшәбез инде икәүгә. Әлхәмдүлилләһ. Малайыгызны без күрдек. Яз көне агач утырттык. Агач утырттык. Хәтта анда сезнең гаиләгезнең агачыгыз анда. Biz инде бу агач утыртуда бик теләп катнашабыз, һәм инде үскәнен катырачакбыз. Миңа һәр вакытта инде улым булаша. Без инде икебез генә торабыз, һәм дә инде шулай итеп яшәргә язсын. Менә сезнең анда булган утырткан агачыгыз, әлбәттә анда барып сез малайыгыз, улыгыз белән горурланып, качандыр мин дә катнашкан идем дип, качандыр менә шундый агач утырткан дип, бәлки күпмедер вакыт узгачта шунда килеп карап, шатланып, машалла үсә дип куанып бит. Малайыгыз турында әзрәк бер-ике сүз. Малайым инде бу минем подарок дип әйтсәм дә була инде бүләк. Язмыштан бүләк инде мин. Әлхәмдүлилләһ. Үсеп киләбез. Әкрен генә бик ярдәмчел, бик ярдәм итә инде. Аллаһка шөкер. 4-нче класста көрәш белән шөгыльләнә. Көрәш, машалла. Көрәш. Инде ул каратега да йөреп калган яшьләрдә инде. Менә көрәшкә инде бик ише китә. Без күрәбез, монда төрле уенчыклар шөгыльләнә, кулы белән эш итәргән, легны ярата. Ярата. Күрәбез, тырыша, төрле. Үзе өйдә юк, үзе кая? Үзе инде мәктәптә хәзер, менә кайтырга тиеш. Кайтып җитәрме, юкмы? Кайтып җитәр иншалла. Һәм инде 4-нче класс булгач, димәк, ул быел инде менә шул башлангыч классны бетерәчәк, Машалла. Бер үзе йөри. Без шундый ситуация булды. Кыш көне 1-нче класста мин калдым кар өстендә. Анда җылап бетеп, нитеп, ул инде үзе йөрим дип. Шуннан бирле үзе йөри. 1-нче класста. Сен аны каршы алгансың, нәрсә, ничек озаткансың? Озатканда инде. Балага узу ул үзе Аллаһның бер рәхмәте, хикмәте, шулай бит. Менә ничек сез менә шундый хәлдә булып, ничек аны үз карыныгызда йөреттегез, машалла, авыр булдымы, ничегрәк менә? Юк, Аллаһка шөкер, бик авыр булмады, чөнки мин даже эшемдә күренмәде. Авыр булды, потому что безнең гинекология икенче.
Этажда иде. Икенче этажга инде йөреп бик авыр булды. Шул. Әйе. Сезнең табибыгыз инде, бит сезне Әйе. карый торган. Ну бик рәхмәтлемен, потому что икотна шалтатып, хәзер шалтатып тордылар, ничек хәлләрегез, ничек. Почему килмисез дип инде. Yani Olmadı. кисәтеп тордылар инде, Әйе. сезне карап алхамдулилlah. Яра, нәрсә белән шөгыльләнәсез? Көн башында инде вторник, четверг это со спортзала. Машаллах. И Аллаху шükür, без этого никак, без движения. А кая йөрисез? Батырга. Ага. Ну без шунда очрашканбыз. Әйе. Без шунда таныштык та бит инде. Инде җырлыйм инде. А тогын җырлыйсыз. Сезнең вторник, четверг, суббота ул спортзал. Әйе. Так. Анардан тыш Җырлыйм, машаллах, бийсез. Белдең инде рубахада танышып, Алсура шикелле. килгән әйе. Хәзер инде пока бетеп торды. Ну бик сагынам инде. Bizim центр рубахада инде. Атнасына 2 тапкыр йөридек. 1 сәгатьләп. То есть хореограф бар сезнең, бит. Кемдер күрсәтүче бар. Сезнең өйрәтүче бар сезнең. Җырлыйм инде мин үзем генә. Җырлау инде минем күптән инде садик вакытларында уже тавыш булгач, әнем дә җырлый иде. Иде дип инде хәзер җырлый, әбием дә җырлый. Соннан инде миңа да билгән сәләт. Алхамдулилlah. Яра, булай конкурсларда катнашкансыз. Конкурска катнашам. Хәзердәге менә иртәгә очабыз әле Петербургка. Иртәгә Петербургка чыгасыз? Машаллах. Петербургка самолет белән. Әйе. Анда бөтенсе киләнгән. Менә шулай коляска белән барасыз. Әйе. Аллаһның рәхмәтләре ясын, машаллах. Сез бер группамы, кем белән барасыз сез? Мин алар белән генә барам. Ну, инде Нижкамскына күрсәтәм. Ничек инвалидларны ничек йөреп була. Мәсәлән, ну, турбиска төшергән имузин генә. Инде о себе тоже. Немножко расскажете. Әйе. Бегай. Шуңа күрә без монда бит шуның өчен килдек тә о себе послушать. Шуңа күрә юк, чынлап та гаҗәеп кайчакта теге. Без әйтәбез бит сәламәт кеше дип әйтәбез. Әйтәбез. Ул мисалы шуның үз тормышны бик күрми. Ул борчыла. Нинди сынаулар килә, ул күтәрә алмый хәтта. Ә менә сез менә шундый сәламәтлек в кавычках үчәтмәшле кешеләргә сез күрсәтәсез, ничек тормышны алып барырга була. Шулай бит. Чөнки чынлап та бала үстерү, әле аның шундый теләкләргә карата, мисал өчен, аның шундый омтылуга карата сез аңа ничектер форсат бирәсез, ничектер аны үгетлисез, ничектер аны дәртләндерәсез аны. Шуңа күрә ул да менә шулай әнисе өчен борчыла. Ул да ярдәмче сезнең өчен әйтәм, теге вакытта без шок каттык. Шап кына йөри, әни нәрсә әйтә, ничек нәрсә куша дип басып кына тора сезне күзегезгә карап, шулай бит инде. Шуңа күрә бу өйдәге менә тормыштагы бит бер хәл. Икенчесе менә шул җәмгыятьтә кешеләр арасында үзегезне күрсәтү, менә шулай матур яктан, менә нинди генә санаулар булмасын, сез мисал өчен менә әле катнашасыз, әле ничектер үзегезнең сәләтегезне күрсәтәсез, субханалла. Кеше сезне тыңлый, сезгә карый, дәртләнә. Алхамдулилlah, шуңа күрә мин нәрсә әйтәсем килә, менә мин хәзрәт буларак инде әлбәттә без сезне үрнәк итеп күрсәтәбез, алхамдулилlah. Карагыз әле, менә кеше бу дөньяны алып бара, алхамдулилlah. Шуңа күрә менә монда тапшырулар әлбәттә аның максатларының берсе шул. Гади кешеләргә, менә әйтәм бит, имеш сәламәт кешеләргә, бу дөньяның сынауларын күтәрә алмаган кешеләргә күрсәтергә, машалла, безнең Эльвира бар бит әле, карагыз әле, машалла. Баласын тәрбияли, үзе бөтен конкурсларда катнаша. Петербургка җиңгән, субханалла. Аллаһ рәхмәт. Шуңа күрә шикләр юк дигән сүз. Бер нинди шикләр юк, әгәр дә синең җаның теләгең булса. Әгәр дә шул теләгең булса, әгәр дә синең җаның җырлый, син җырлыйсың да, бийсең дә, машалла.
Аллаһына рәхмәтләре яусын. Яра, сез менә сезнең бәлки дусларыгыз бардыр, ничектер менә аралашасызмы, ничегрәк теге очрашасызмы каядыр, ничек? Ну, һәрдаим очрашып торабыз инде. То безне күрәме? То икенчесен спортзалда инде без бөтенебез бергә. Кызлар бармы спортзалда? Кызлар юк. Син бер үзең. Мин менә бер 7 ел элек сине бер үзеңне күргән идем. Мен бу нәрсә шимәйтә, спорт заниматься субханаллах. Иратлар арасында. Сиңа карап иратлар күбрәк упражнение ясый башлады. Спортзалда. Менә хәтне 3 тапкыр гына ясыйлар. Сине күргән 5 тапкыр ясый башлады субханаллах. Алла разы булсын. Так. Может, теләкләре юктыр, бәлки инде көчләре юктыр. Көчләре юктыр. Ну, миңа күбрәк теләкләре юк. Менә син теләкне уятасың үзеңә бит. Үзең теләк уянгач көч тә уяна. Бит? Машалла, машалла. Күрсәтеп торабыз, аралашып торабыз. Шулай булсын да инде. Әти әниләрен исән, сау. Әтинеләр күп марадалар. Мин инде аерылышымда күтеп киттем. 8 ел монда. Ну, аралашабыз. Нормально. Абыең, сеңелең, апаң бармы? Абый бар, абыйның 3 баласы бар. Үйленгән. Сен кашка 15 яшь. Кызыңга күтеп китте укырга. Машалла. Сез шундый тулы, Аллаһына рәхмәтле гаилә, үзе аралашасыз, бер-берегезне күрәсез. Алар инде шулай ярдәм итеп торалар. Но әйтәм бит, кайчакта синнән күбрәк ярдәм күбрәк. Шуңа күрә әйтәм бит, менә син максатны куйгансың, һәм шул юл белән барасың. Менә ишекне ачасың, җылмайып каршы аласың, машалла. Аллаһына рәхмәтләре яусын. Әйтәм, сине хәтта урамда да куәдә күрсәң, син теге дәртләнеп киләсең. Машалла, безнең Эльвира куәдер шаба ул, куәдер шаба. Да. Ниндидер теләкләрең бармы синең? Менә әйтәле, уртаклашыр безнең белән үз теләкләрең белән, хыялларың бәлки. Хыяллар инде ул малайны үстерергә, һәм дә инде машинага утырырга. Машалла. Урынга. Машалла. Инде мин укыган идем, ләкин инде пока бир булмады. Имтихан бирергә кирәк. Әйе. О, Ну, имтихан. аның өчен инде специальный кирәк машина. Собственное управление менә Казаннан эзләтәм инде. Иншалла, иншалла. Именно мобильный булага, хотя бы. Мәсәлән, безнең һәрбер воскресенье отопление биргән сайын бит инде 29 мәктәптә бассейнга йөрибез. Һәм дә инде хотя бы шунда барып йөрергә, потому что корда әйтәкән немесе батып калабыз. И инде һәм инде бу репетицияларга барган вакытта һәм инде күп мараган әтиңнәргә кайтырга инде. Машалла. Үзең Үзем. Бер мәле шулай килеп төшәсең бит. Әти киләм дип каршы алыгыз дип мине дип. Бит иншалла. Бу яхшы хыял. Бу яхшы хыял. Шуңа күрә Һәм дә инде машинаның интернетта күргәнем, шундай подъемнигы бар. Ну, инде миллион тора. Ул үзе колясканы үскә күтәрә, үзе теге нәрсә батала үстәгә ибере. Низеп куя инде. Махсус шундый җиһаз инде, шундый оборудование шундый. Утырта син нитәсең инде йөрисең. Колясканы күтәреп үзе утырта инде. Нәрсә кирәк түгел. Аңлашылды. Шундый хыял. Әйе. Иншалла. Ну, машинага утырсаң, аны син туктата алмыйсың. Ярар. Яхшы, теләкләр бик шундый изге дип әйтергә була, чөнки бала үстерү үзе бер изгелек. Аллаһ Таала инде сезгә шул малайыгызның игелеген күргән насип булсын. Чөнки хәзер без күрәбез нәтиҗәсен. Хәзер менә бүген үк әйтәм бит, малайыгыз шундый машалла, Аллаһ рәхмәте яусын, бик игътибарлы сезгә карата, әнисенә карата. Шуңа күрә өметләнәбез инде шундый көчле шәхес булыр иншалла. Файдалы, әнисенә булышучы иншалла, шундый шәхес булыр иншалла. Һәм без инде гадәтчә менә шәһәрдәшләре безгә ниндидер бер үгет насихат, киңәш. Менә нәрсә әйтер идең син? Мисал өчен безнең шәһәрдәшләребезгә.
Түземділікке білмеске енді әрбір проблемадан шығарға жолын табып ешкіне болса да. Иншалла. Ам енді быть счастливым, бақытта, шаттықта яшауға жазсын. Алхамдулилlah, машалла. Алла разы болсын. Ауыртмасқа. Яғни күчле булырга. Синең кебек. Күчле булыр. Синең кебек бәхетле булырга Да. һәм якын тирәдә булган кешегә шул бәхетне таратырга иншалла. Шулаймы? Машалла, Алла разы булсын.